kanatlar шығара. Яшьлек җилләре ашыгып учучы, кызыклы күренешләр көтә. Яңалыкларны алып килә ул, өмитләрне, хыялларны тарата. Яшьлек җилләре бәхетле һәм азат, йөрәкләрне сөйләштерә ул, дуслыкны һәм мәхәббәтне китерә, гомернең мәгънәсен аңлатып тора. Яшьлек җилләре үтә инде вакыт, әмма эзләре кала йөрәктә. Хәтерләрне кадерлибез без бик, ул җилләрнең бәхетле көннәрен. Яшьлек җилләре ашыгып очучы, кызыклы күренешләр көтә. Яңалыкларны алып килә ул, өмитләрне, хыялларны тарата. Яшьлек җилләре бәхетле һәм азат.